Билгеләнгән кагыйдәләр буенча һәр катнашучы үзе сайлаган темага мастер-класс күрсәтергә тиеш иде. Чыгыш ясаганнан соң жюри әгъзалары критерийлар буенча һәр конкурсантка үз билгесен куйды. Конкурсның тәртибе турында тулырак Мәгариф идарәсе методисты Лениза Галимова сөйләде. 9 район катнаша. Безнең районны Карлыгач садигында эшләүче психологыбыз Альбина Ильясова тәкъдим итте. Конкурсантлар бүген мастер-класслар үзләре күрсәттеләр һәм инде мастер-класслардан соң аларны бер опрос көтә. Конкурста балалар бакчалары, мәктәпләр, колледжлар, психологик, педагогик, медицина һәм социаль ярдәм үзәкләре хезмәткәрләре катнашты. Башка районнардан килгән конкурсантлардан үз фикерләре белән бүлешергә сорадык. Выступала я самый первый, мне, наверное, повезло в этом плане. Мое занятие было направлено на организацию детско-родительских отношений, поэтому по сценарию я работала с родителями. По отзывам занятие, конечно, понравилось. Мөслимнең данын яклап Карлыгач балалар бакчасы психологы Альбина Шаймарданова катнашты. Ул уңышлы чыгыш ясап, 3нче урынга лаек булды. Психология алымнарын куллану турында мастер-класс алып бардым. Үземнең чыгышым уңышлы үтте, миңа бик ошады. Укытучы булу җиңел түгел. Мөгаллим гомере буе укыта һәм үзе дә укый. Ә психолог профессиясе көннән-көн актуальләшә. Шуңа күрә мондый бәйгеләр булып торсын, белгечләр табышлары һәм тәҗрибәләре белән уртаклашып торсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.